Эйда онлайн читаем на татарском. Вы слушаете специальный выпуск подкастов на татарском языке проекта Эйда онлайн. Впервые известные бестселлеры антиутопии звучат на татарском языке. Мы перевели и адаптировали эти произведения для изучающих татарский. Джордж Оруэлл, 1984. 1984. Birinchi бүлек. Океаниядәге чынбарлык. 1984 ел. Лондон, Океания. Уинстон Смит дөреслек министрлыгыннан өенә кайтып бара һәм куркыныч уйлар уйлый. Сәбәбен аңлар өчен 1984 елда кешеләр ничек яшәгәнен әйтергә кирәк. Һәр кайда шул исәптән Уинстон өендә дә «Олы абый күзәтә сине» дигән плакатлар эленгән. Һәр фатирда монитор бар. Ул өйдә нәрсә булганын аудио һәм видеога яздыра. Аны сүндереп булмый. Уйлар полициясе һәр сүзне тыңлый һәм һәр хәрәкәтне күзәтә. Кешеләр моны белә, алар моңа ияләнгән. Идарә партиясенең лозунгы булай яңгырый: сугыш тынычлык, ирек, коллык, белмәү, көч. Хөкүмәт 4 министрлыктан тора. Дөрестлек, ялганны дөреслеккә әйләндерү белән шөгыльләнә. Мәхәббәт, җәберләүләр белән шөгыльләнә. Тынычлык, сугыш мәсьәләләре белән шөгыльләнә. Туклык, хәерчелек дәрәҗәсенең стабиль тота. Уинстон ул көнне дә шушылар турында уйлады. Ул көндәлек яза башларга булды. Моның өчен үлем җәзасы яки кимендә 25 ел сөрген тиешле иде. Тик ул үз уйларын язуга мохтаҗ иде. Полиция барыбер аңа барып җитәчәк, уйлар җинаятен мәңге яшереп булмый. Полиция кулга алу өчен һәрвакыт төнле килә иде. Кешенең кинәт уянуы, аны селкеткән кул, күзгә бәргән ут, бер кайчанда мәхкәмә, кулга алу турында хәбәрләр дә булмый. Кешеләр юкка чыга һәм һәрвакыт төнле генә. Исем бөтенләй исемлекләрдән бетерелә, син эшләгән теләсә нәрсә онытыла иде. Син юкка чыгасың. Уинстон фатирында монитор күрмәгән урын бар иде. Ул шунда утырды да яза башлады. Министрлыкта иртәнге нәфрәт 2 минутлыгын искә төшерде. Бераздан ул язмаларына күзе төште. Дәфтәр бите тулы «Олы абыйны куарга» дигән фраза язылган иде. Ишеккә шакыдылар. Ул күрше хатын иде. Уинстоннан аш бүлмәсендә тыгылган торбаларны карарга сорады. Миссис Парсонсның 2 баласы бар иде. 9 яшьлек малай уенчык пистолет белән уйный иде. Син хыянәтче, син уйлар җинаятьчесе, син Евразия шымчысы, мин сине атып үтерәм, юк итәм дип кычкырды ул Уинстонга. Аның күзләрендә чын нәфрәт һәм кансызлык күренә иде. Уинстонга әллә ничек булып китте. Балалар паркка, кешеләрне асу тамашасына барырга теләгән иде, ләкин әниләренең вакыты юк иде. Әтиләре дә эштә иде. Кеше асуны карарга телибез, кеше асуны карарга телибез дип кычкыра иде балалар. Ул көнне паркта берничә Евразия әсирен асарга тиеш булганнар. Андый үлем җәзалары айга бер үткәрелә һәм популяр иде. Балалар һәр вакыт паркка барырга һәм үлем җәзасын карарга сорый иделәр. Мондый балалар белән миссис Парсонсның тормышы җәһәннәмгә охшый, дип уйлады Уинстон. Берничә елдан алар аны күзәтәчәкләр һәм хыянәт билгеләрен эзләячәкләр. Хәзер барлык диярлек балалар әдәпсез. Дәүләт аларны идарә ителә алмаган кыргыйларга әйләндерде. Балаларда исә партиягә каршы бер сүз әйтергә теләктә юк иде. Киресенчә, алар партияне һәм аңа бәйле булган һәр нәрсәне ярата иде. Җырлар, урам чаралары, әләмнәр, турпаходлар, мылтыклы йөрешләр, шигарьләр кычкыру, Олы абыйга гыйбадәт кылу. Булар барысы да балаларга героик уен иде. Аларның бөтен кансызлыгы дәүләт дошманнарына, чит ил кешеләренә, хыянәтчеләргә һәм уйлар җинаятьчеләренә юнәлгән иде. 30 яшьтән олырак кешеләр үз балаларының курка иде. Һәм юкка түгел, һәр атна диярлек Times уйлар полициясенә үз атасы яки анасы өстеннән шикаят иткән берәр каһарман егет яки каһарман кыз турында хәбәр итә иде.
Уинстон төшендә еш кына апасы һәм әнисен күрә иде. Ул үткәнен исенә төшерергә тели, әмма булмый. Гражданнарның хатирәләрен дәүләт юа иде. Әмма шунысын хәтерли, сугыш гел бар иде. Сугыш кайчан башланган, кем белән сугыша, аңлап булмый. Чөнки партия тарихны гел үзгәртеп яза иде. Чынлыкта 4 ел элек Океания Евразия белән сугышты, ә Востазия Дүстәнә як иде. Хөкүмәт әйтүенчә, Евразия белән сугыш тик торганда гына башланмаган. Евразия электән үк дошман булган, һәм бүген без алар белән сугышмасак, иртәгә алар үзләребезгә һөҗүм итәрләр иде. Океания Астазия белән сугышкан, Океания Астазия белән гел сугышкан имеш. Бу пропаганда сүзе. Ә чынлыкта 4 ел элек Океания Астазия белән Дүстәнә мөнәсәбәттә булганнар, ә сугыш Евразия белән барган. Бу турыда бөтен мәгълүматны юк иттеләр. Документлар сакланган бүлмәләрдә көн саен 18 сәгать эшләделәр, фото-видео газеталарны яндырдылар. Хәзер Евразия белән сугыш булганны беркем дә дәлилли алмый иде. Дәреслекләрдә, матбугатта фактлар күрсәтелми. Бүген хак булган нәрсәләр үткәндә дә шулай булган һәм киләчәктә дә шулай булачак. Бу икенче төрле фикерләүне контрольдә тоту дип атала иде. Тарихны дөрестлек министрлыгы үзгәртә иде. Үткәннәр бүгенгегә туры китереп языла. Элекке булганны бүген булган дип язалар иде. Ялганны дәлилләп булмый иде. Газеталардагы иске мәгълүматны юк итәләр, исемнәрне бетерәләр, партиягә яраклы булмаган кешеләр югалалар иде. Әйтерсең, алар булмаганда. Кайбер кешеләрнең биографиясын үзгәртәләр, ә аның орнына башка исем язалар. Пролетариат өчен махсус әдәбият бастырыла. Анда буш газеталар, детектив, гороскоплар бар иде. Телевидениедә сугышны аклау пропагандасы күрсәтелә иде, кинода гел сугыш турында фильмнар бара. Кайдадыр Урта диңгездә качаклар булган карапка бомбалар җибәрәләр. Бер таза ир-ат качкан һәм менә артыннан очкан боргалыктан кача, соңгы көче белән йөзә. Аннан соң ул ир-атның гәүдәсе һәр яктан тишелә, ә тирәдәге су алт төскә керә. Тагын бер көймәдә яшь хатын утыра, яһүдигә охшаган, тезләрендә кечкенә малай. Ул башын анасының күкрәгенә яшерә, әйтерсең тулаем шунда кереп китәр иде. Ә анасы малайны тынычландыра, гәрчә үзе куркудан зәңгәр төскә кергән. Аннары көймәгә 20 килограммлы бомба төшә. Икенче кадрда баланың кулы һавага, күккә очканын күрсәтәләр. Артка рәтләрдә каты итеп кул чабалар. Бер хатын, пролларның берсе тора да, балаларга моны күрсәтергә ярамый дип кычкыра. Аны шунда ук полиция хезмәткәрләре тоткарлый. Уинстон тагын хатирәләргә чумды. Дөресрәге, искә төшерергә тырышып азапланды. Балачагының иң якты хатирәсенең берсе авиаһөҗүм иде. Атасы аны метрога төшерде. Күпләгән халык салкын идәнгә утырган. Алар арасында ирле хатынлы әби белән бабай бар иде. Бабайның күзләре яшь тулы иде. Нәрсә булганы билгесез. Әмма кечкенә Уинстон бабай якын кешесен югалтканын аңлады, бәлки баласында оныгында. Карт минут сайын ышанырга ярамый иде аларга. Гел әйттем, ышанырга ярамый иде ул кабахәтләргә дип кабатлады. Ул кабахәтләр кем булгандыр, Уинстон хәтерләмәй иде. Шуннан соң сугыш бетмәде. Уинстонның балачагыннан бүгенгә кадәр сугыш барды. Дөресрәге, сугышлар күп иде. Кем белән ни сәбәпле сугышканы хәтердән юылган. Бу турыда телдән дә сөйләмәделәр, газеталарда да язмадылар. Халык хәтерләрлек фактлар бер кайда да юк иде. Тагын бер хәтирә — мәктәп. Анда дәресләрдә бер мантыкны кулланып, икенче мантыкны үтерәләр иде. Демократия мөмкин түгел, партия демократиянең сакчысы. Кирәкмәгәнне оныту, яна кирәк булса хәтергә кайтару. Уку шундый каршылыклардан тора иде. Уинстон көндәлегеннән өмет бар икән ул пролларда. Проллар Океаниянең 85% тәшкил итә. Аларны көнкүреш мәсьәләләре, телевизор, сыра һәм футбол кызыксындыра иде. Аларны партия күзәтми. Аларга җинси мөнәсәбәтләр рөхсәт ителә. Алар хайваннар кебек яши. Бердән-бер таләп милләт пәрвәр булу иде.
халыкның шундый зур өлешенә системага каршы чыгарган нәрсә комачаулый? Партиянең фикерли башламыйча каршы чыкмаячаклар дигән позициясе. Проллар фикерләмиләр. Алар бары тик яшиләр. Проллар һәм хайваннар ирекле, партиянең лозунгы шул. Монитордан көн-төн тормыш яхшыра дип сөйләйләр. Нигә кирәк бу ялган? Шуңа барып җитәчәк, партия 2-гә 2 5 диячәк. Өстәвенә 2-гә 2 4 икәнен беләбезме соң без? Уинстон партия кешесе иде. Аны монда яратмыйлар иде, чөнки Уинстон акыллы, анализлый белә торган кеше. Партия андыйларны яратмый. Партия кешеләре һәр кичне җәмгыять үзәгендә үткәрергә тиешләр иде. Өстәл уеннары уйнарга, лекцияләр тыңларга һәм башкалар. Ул көнне ул анда бармады, йөреп кайтырга булды. Проллар яшәгән хәерчеләр районына килде. Бу җирләрнең атмосферасы хәерчелек, пычрак, сукбай балалар, фахишәләр, исерекләр. Бер вакыт кинәт шартлау булды. Берничә йорт һәм кешене юк итте ул. Моңа беркем дә игътибар бирмәде. Смит тирән уйга чумган бер картны күрде. Проллар үткәнне бераз хәтерли иде. Шуңа Смит аның артыннан барга керде. Сыра алды да карт янына утырды, сораулар бирде. Кызганыч, карт кайчан яхшырак булган, инкыйлабка кадәрме, инкыйлабтан соңмы икәнен әйтә алмады. Карт кирәкмәгәнен, нечкәлекләрне генә белә иде. Ә мөһимен белми, барлык проллар сыман. Икенче бүлек. Соңгы арада Уинстон гел кара чәчле бер кызны очрата иде. Ул аның артыннан күзәтә иде бугай. Соңгы тапкыр ул аны 4 көн элек күрде. Алар коридорда күрештеләр. Кыз егылды. Уинстон аңа торырга ярдәм итте. Шул вакытта кыз аның кулына ниндидер язу салды. Кагазда "Мин сезне яратам" дип язылган иде. Уинстон бик дулкынлана иде. Очрашуны бер атна көтте ул. Мониторлар һәм кешеләр булмаган урынны табу авыр. Ә якын мөнәсәбәтләр тыелган. Ниһаять, алар ял көнне шәһәр читендә күрешергә сөйләштеләр. Кыз катлаулы маршрут төзегән иде. Үзенә бер маршрут, Смитка икенче. Күрештеләр. Кызның исеме Джулия иде. Уинстонның системага каршы булуын ул күптән аңлаган икән. Кыз үзе дә 2 тормыш алып барган. Партиянең актив әгъзасы, әмма партияне һәм аның кешеләрен сөйми. Джулия әйтүенчә, әгәр кечкенә кагыйдәләрне бозмасаң, зур кагыйдәләрне бозарга була. Партия җинси мөнәсәбәтләрне тыя. Шуңа мондый мөнәсәбәткә керү партиягә үч итү иде. Уинстон һәм Джулия моны кулланмый калмадылар. Нәфрәт атналыгына актив әзерлек бара иде. Җырлар язалар, плакатлар ясыйлар, митинглар оештыралар иде. Сугышка битараф пролларда милләтпәрвәрлек хисе тудырырга тырышалар иде. Бомбалар ешрак төшә башлады. Йөзләгән кеше үлде. Сәхнәдән Океания һәм Востазия сугышуы турында сөйләделәр. Алар гел сугышканнар икән. Бу ялганны туктатырга кирәк иде. Моңарчы Уинстонга партия кешесе О'Брайен туганлык китабын биргән иде. О'Брайен ул партия кешесе, әмма партиянең эшчәнлеге белән килешмәде. Ә туганлык ул партиягә каршы булучыларның оешмасы иде. Бүген Уинстонга туганлык китабын бирделәр. Димәк, тиздән ул партиягә каршы хәрәкәт башлый алачак. Бу эш катлаулы, сугыш турындагы бар архивны төзәтергә кирәк булачак. Уинстон китапны Джулиягә кычкырып укыды. Анда түбәндәгеләр язылган иде. Сугыш ул тынычлык. Дөньяда 3 бөек мәмләкәт бар. Океания, Евразия, Востазия. Алар үзара бер туктаусыз сугышалар. Сугышның икътисади сәбәбе кешеләрнең хезмәт ресурслары өчен көрәш. Әмма бу кешеләрнең хезмәте файдасыз. Аларның җитештергән әйберләре киләсе сугышта кулланыла. Җитештергәннәрнең артыгын нишләтергә, аларга бирергә ярамый, көрәштә кулланырга кирәк. Әгәр гражданнар хәерчелектә яшәмәсә, алар идарәгә каршы чыгалар. Бу кулай түгел. Җәмгыятьнең иерархиясе хәерчелек һәм аңсызлык нигезендә төзелә. Барлык бөек мәмләкәтләр якынча тигез көчкә ия. Шуңа аларның берсе дә җиңә алмый. Әмма бу кирәк тә түгел. Сугышның максаты сугышу. Партиянең 2 максаты бар: дөньяны яулау һәм бәйсез фикерләүне юк итү. Нәтиҗә, сугыш артык җитештерелгәнне юк итү һәм иерархияны булдыру өчен кирәк. Сугышмаган дөнья сугышкан дөнья белән бер үк. Партия лозунгының тирән мәгънәсе шунда: сугыш ул тынычлык, белмә ул көч. Дөньяда һәр вакыт 3 төркем кешеләр бар иде: өстен, урта, түбән.
Максатлар мондый: өстөннәргә өстә калу, урталарга өстөннәрнең урнын алу, түбәннәргә барлык төркемнәр арасындагы аермалыкларны бетерү. Урталар җиңү өчен түбәннәрнең көчен кулланалар. Әмма өстөннәрнең урнын алуга түбәндәгеләргә биргән сүзләрен оныталар. Тигезсезлек закон, моны үзгәртеп булмый. Тигезлек куркыныч. Ул абыйны беркем күрмәгән. Ул бары тик йөз һәм аваз. Аннан түбәнрәк партия. Аннары проллар. Партиягә 16 яшьтән алалар. Түбәннәр монда керә алмый. Акыллыларның полиция күзәтә. Партия әгъзасы энтузиаст булырга тиеш. Аларны балачактан әзерлиләр. Партия хезмәткәрләренең 3 төп сүзе шулар: җинаятьне туктату, яклау өчен кулланыла торган аңгыралык, куркыныч фикерне өзүгә өйрәтә. Монда аналогияләрне күрә белмәү, мантыйк хаталарны күрмәү, аргументларны кабул итмәү керә. Аклы каралы, караны ак дип әйтү гадәте. Партия әгъзасы моны әйтергә генә түгел, моңа ышанырга тиеш. Ике төрле уйлау. Бер юлы ике капма-каршы фикердә була белү. Мисал, Тынычлык министрлыгы сугыша, Дөрестлек министрлыгы ялганлый, Мәхәббәт министрлыгы җәзалый, Муллык министрлыгы ачлыкны үстен күрә. Уинстон һәм Джулия тәрәзәдән карап тора иде. Сез мәйет дип кычкырды кемдер. Өйгә карадан киенгән кешеләр керә башлады. Джулиягә суктылар һәм аны алып киттеләр. Уинстон аңлады. Ул аны соңгы тапкыр күрә иде. Өченче бүлек. Уинстон камерада. Монитор аны гел күзәтә. Камерага гел яңа җинаятьчеләрне кертә иделәр. Парсонны үз кызы саткан. Ул төш аралаш олы абыйны куарга дип сөйләгән. Тагын бер тоткын керде. Ул ачлыктан үлә иде. Аңа иптәше ипи кисәге бирде. Моның өчен аны кыйнадылар һәм кыйнарга алып киттеләр. Ул балаларын суярга да рөхсәт бирде, тик кыйнамасыннар гына. Күпме кыйналганын Уинстон хәтерләми иде. Ул кылмаган җинаятләрне дә өстенә алды. Допроста 5-6 тапкыр елый иде ул. Ул кешедән сөйләшүче хайванга әйләнде. Күпме вакыт узганы билгесез. Көннәрме, атналармы, айлармы, Уинстон матраска бәйләнгән иде. Гәүдәсенә авыртыра торган әйбер куелган. Төймәгә баскач, гәүдә авырта башлый. Бер көнне О'Брайен килде. Уинстон хәтерләгән бер нәрсә уйдырма. Монда аны дәвалыйлар. О'Брайен аны шуңа ышандырды. О'Брайен сорауларга намус белән җавап бирергә кушты. Ничә бармак күрәсең? 4. Ә партия 4 түгел 5 дисә 4. Һәр 4 җавабында О'Брайен авыртыру төймәсенә басты. 2гә 2, 5 икәненә Уинстон ышанмады. Хәтта партия шулай дисә дә. Әмма озакламый ул шикләнә башлады. О'Брайен канәгать иде. О'Брайен Уинстонга сораулар бирергә рөхсәт итте. Җаваплардан Джулия аңа хыянәт иткәнен белде. Партияне җиңү ысуллары юк. Партия мәңгелек. Әмма нигә кирәк бу? Партия көчсезләрне яклый, бәхетле итә, шулай әйтер дип уйлады Уинстон. Әмма юк, партия идарәгә үз мәнфәгатьләрен яклар өчен омтыла. Гел шулай булсын. Кеше ялгыз булса, ул үлә, ә партиядә үлемсез. Партиянең максаты ана җинси инстинктларын бетерү, мәхәббәт, кызгану, дуслык хисләрен юк итү. Уинстон моның мөмкин булуына ышанмый иде. Дөнья нәфрәт нигезендә төзелә алмый. О'Брайен әйтүенчә, кешелек үлде, ә Уинстон соңгы кеше. Ул аңа көзгө бирде. Аннан ябык пычрак йөз карап тора иде. Уинстон үзен кызганып елый башлады. Тиздән Уинстон терелә башлады. Аны ашаттылар, юындырдылар, дәваладылар, кәгазь һәм карандаш бирделәр. Аны 7 ел күзәткәннәр икән. Көндәлектә язганын, Джулия белән аралашканын партия барысын да белгән. Кәгазьдә ул ирек, ул куллык, 2гә 2, 5. Алла ул идарә дип яза иде. Уинстон партияне кабул итте. Үткәнне үзгәртеп булуына ышанды. Ул хәтта үз урынына Джулияны җәберләүләренә дә ризалашты. Тик аңа гына тимәсеннәр, азапламасыннар. Уинстон бар вакытын Каштан төбендә кафесында үткәрде. Ул күп джин эчте, хәрби хәбәрләрне тыңлады, җиңүгә шатланды. Дошман хәзер Евразия иде, һәр вакыттагыча. Мәхәббәт министрлыгында булганнар аның җанын яндырды. Джулия белән аны хәзер берни дә бәйләмәй иде. Хатирәләрне онытырга тырыша иде ул. Җиңүне игълан иткәндә Уинстон кафеда утыра иде. Хәзер барысы да яхшы дип уйлады ул. Ул үзен җиңде,
ул олы абыйны ярата. Вы слушали специальный выпуск подкастов на татарском языке проекта «Эйда онлайн». Известные бестселлеры антиутопии впервые звучат на татарском языке. Мы перевели и адаптировали эти произведения для изучающих татарский. К аудио прилагается текст и словарик, который вы найдете на сайте ozatlik.org/эйда. Подкасты «Эйда онлайн. Читаем на татарском» есть на всех известных вам стриминговых платформах. Выбирайте себе удобную, слушайте дома, в дороге, в отпуске и в перерывах от работы или учебы. Изучайте татарский язык вместе с проектом «Эйда онлайн».